Исәнмесез, саумысыз, хөрмәтле дуслар. Май бәйрәмнәре узды, ләкин җылы кояшлы көннәр әле башландыгына. Аңлыйм, күңел хәзер табигатькә, бакчаларга тарта. Атна дәвамында сез бик тырыштыгыз. Юк, бакча казып һәм суган утыртып кына түгел, ә хит-парадтагы клиплар өчен бик актив тавышлар юллапта. Сезнең тырышлык нәтиҗәсе һәм яраткан клипларыгызның нинди урыннар яулавы. Шулай ук свежий бер премьера, барысы да алдагы минутларда топ-клип хит-парадында. Гадәттәгечә бу атнада да иң аз тавыш җыйган клип бар. Бу атнада ул менә кем. Аерылмагыз, аерылмагыз, булса да сәбәпләре, канатларны каера ул аерылу сәгатьләре. Ә менә премьера бүген үзенчәлекле. Үзенчәлеге шунда ки, башкаручысына әле ни барысы 13 кенә яшь. Каршы алыгыз, Лия Шамсина, Чаллы кызы. Шушы яшенә инде күп кенә үрләр яуларга өлгергән. Төрле телләрдә җырлар башкара. Өстәвенә әле ул модель дә. Шулай ук Американың Голливудында төрле бәйгеләрдә катнашкан. Кыскасы, әйдәгез, каршы алыйк һәм тавышлар юллыйк. Yaralan ağadı sizden de
Kadirli kışım yumşak kullar minim eniyimde Şul kullarda irkelenip üsken Rehmet eytem korap gözlerine Руслан Трапезников белән Карина Лалаева дуэты. Берсенең тормыш планы Мәскәүнең зур театрында опера җырчысы булу. Карина нәкъ менә шул турыда хыяллана. Ә икенчесе инде Мәскәүдә 9 май уңаеннан чыгышлар ясап кайткан. Әле өстәвенә бергә гастрольгә китәргә дә җыеналар. Уртак клиплары булган Карина һәм Руслан. Хәерле юл аларга. Yazlar jitkəş közdə Күңелемə Tərəq bulurluq bir dost kirək Şatlıq, qayğı, həsrət Kiləsə mingə Yanımda bulurluq dost kirək Qulunu qulğa Jitakləb biz Birgə ötüb girdə yollarla Yaxın dostlar Sizgə tərək bulsa Qadrin bilib saxla Yaxşı bilib saxla Qadrin bilib saxla Yaxşı Sihat bilesin Kurgeç dostunla can Tanışlana Sine karşında kiler kuresin Kulu kulğa Jitakləb biz Birgə ötüb girdə yollarına Sizgə tərəq bulsa Qadrin bilib saxla Yaşa gəz Qadrin bilib saxla Yaşa gəz Sigəl təlib ömür yollarını birgə Udik biz dostlar Nərsələr əzərləgən Жеңіл өтер біз болсын оларына Құлны құлға жетәкләп біз Бірге өтіп кетті юлларына Яқын достар Сізге тірек болса Qadrin bilib saxla Yaxşı gəz Qadrin bilib saxla Qadrin saxla Qadrin bilib saxla Yaxşı gəz Җырчы Алтынай белән мондыйрак бер хәл була. Мәктәптә укыганда ул бәйрәм концертында чыгыш ясарга тиеш була. Репетицияләргә йөри, тырышып әзерләнә. Шуннан концерт та башланып китә. Алтынайны игълан итәләр һәм ул сәхнә уртасына чыгып басуга җыр сүзләрен оныта.
Югыйсә бит инде кичкенәдән халык алдында каушый торган гадәтем дә юк иде, хәтерем дә бит зарланырлык түгел иде ди Алтынай. Нәрсә булып биткән дисезме? Урында топтанып торган да сүзләр барыбер искә төшмәгәч, кергән дә киткән. Менә шулай, яшь җырчылар, Салават абый Фәтхетдиновтан үрнәк алыгыз. Ул бит җыр сүзләрен онытмый. Яшьлегемнең язын, мәхәббәтем назын, йөрәккәем һаман сагына. Син кайдасың, иркәм, көтәм кичен иртән, күрешәсе иде тагы да. Син кайдасың, иркәм, көтәм кичен иртән, күрешәсе иде тагы да. Яшьлегемнең язын, мәхәббәтем назын, булмый икән, булмый онытып. Хәлең ничек димә, бәгырем телмә, күпме еллар яшим ут йотып. Хәлең ничек димә, бәгырем телмә, күпме еллар яшим ут йотып. Яшьлегемнең язы, мәхәббәтем назы, һаман әле күңел түрендә. Кулъяулыгын калды, көтеп күзләр талды, якты нурын калды күңелдә. Кулъяулыгын калды, көтеп күзләр талды, якты нурын калды күңелдә. Кулъяулыгын калды, көтеп күзләр талды, якты нурын калды күңелдә. Кулъяулыгын калды, көтеп күзләр талды, якты нурын калды күңелдә. Якты нурын калды күңелдә. Рояз Фасыхов хатыны һәм ике баласы белән хәзер диңгездә ял итә. Озын концерт сезоны Роязны шактый ардырган дип саныйм. Ял вакытында ул бит белеп сайлаган. Сабантуй алдыннан шулай хәл җыеп алу җырчыга бик килешер дип уйлыйм. Чөнки безгә бик тә таныш Сабантуй җырын башкару өчен шактый көч һәм куәт кирәк булачак. Син булмасаң,
Bilmez idim bu turmuşның şadlıqların. Sen bulğanğa min qanatlı süygen yarım. Sen bulmasan başmaz idim məxəbətnin köklərində. Sen yaşaysan ko'nglimning turlarında. Sen bulmasan aşmaz idim məxəbətnin köklərində. Sen yaşaysan ko'nglimning turlarında. Sen bulmasan yanmaz idim görünmezlik Ut yalqında bilmim oylar idim iken kim haqında. Işanmasdan idim hatta məngi sönmez his barına. Elde eli sen pışradın yollarımda. Işanmasta idim hatta məngi sönmez his barına. Elde eli sen ışradın yollarımda. Kavuşunu benim için sen birden bir anlaşunu. Tek sen gene uylarımda, mınlarımda, jırlarımda bulsan idi ömürlükке yanlarımda. Tek sen gene uylarımda, jırlarımda bulsan idi ömürlükке yanlarımda. Bulsan idi ömürlükke yanlarımda. Dani Zayнуллин гаиләсендә хәзер Кытайча сөйләшүче бар. Джеки Чан килгән дисезме? Юк, ул Данисның улы Кәрим. Аңа 10 ай булган. Аңа карап без дә вата җимерә Кытай телен үзләштерә башладык. Кай вакыт әле ул әллә нинди дөньяда булмаган сүзләрне дә әйтеп ташлый. Безгә бик тә кызык ди бәхетле әти кеше. Ли Жу Хо. Юк, мин сүгенмим. Бу Кытайча ничек хәлләр дигән сүз. Данисның малае өйрәтте. Azabından intikse de
Ұшырашалмай екен екі яр Қарағайлы урман ішілерінде Үзігәленген кебек сақсықылар Yazmış ulay usalı alıdağanının Yasalığanımı elle yazıklar Gürüşüge haksız alığanalar Saksız bulup yeşi iki yar Gözlerinden kaynar damşı damşı Erici yaşları tama bulup uzar Aradağı derya sularına Saksık köyün köylü iki yar Yazmış ulay usalı alıdağanımın Yasalığanımı elle yazıklar Gürüşüge haksız alığanalar Saksız bulup yeşi iki yar Yazmış ulay usalı alıdağanımın Yasalığanımı elle yazıklar Gürüşüge haksız alığanalar Saksız bulup yeşi iki yar Mengü uçraşılmaz yarlar köylü Tüyeligenler nasıl paraşılar İki yardan damganı koynar yeşiller Deryalarda kuşlu ağalar Yazmış ulay usalı alıdağanımın Yasalığanımı elle yazıklar Gürüşüge haksız alığanalar Saksız bulup yeşi iki yar Yazmış ulay usalı alıdağanımın Yasalığanımı elle yazıklar Gürüşüge haksız alığanalar Saksız bulup yeşi iki yar Saksız bulup yeşi iki yar Saksık bulup yeşi iki yar Азат Фазлыевның хыялы белән уртаклашасым килә. Баксаң, ул мотоцикл алу теләге белән янып йөри икән. Инде бу көннәрдә барып тест-драйвта үтәргә җыена. Җәй көне җилләп йөрергә уйлый күрәбез. Мотоцикл шулай куандыра һәм шатландыра инде ул. Беренчесе алганда, ә икенчесе сатканда. Қаралы бабақай, бигерәк мин сиңа ашыганмын икән. Син ми? Миңамы? Эй, Азат, Азат. Білесіңме, біз яшчақта дүнияның остын үске кетіріп яши тұрған едік. Көпме қыздың башын әйлендірдік, көпмесі біздің арттан үзі ерді.
Яшьлек, яшьлек. Яшьлек бит ул бер генә. Мәхәббәттән янып көйдек, үзлеп ярларны сөйдек. Яшь чагында барда матур сайланып тормый идек. Hey, яшьлек бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлек бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Яшьлек бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлек бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Яшьлек гомре кыска икән, сизми калдым үткәнен. Онтылмый тәүге ярымны төннәр буе көткәнен. Hey, яшьлек бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлек бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Күрми калдым, белми калдым яшьлегемнең узганын. Үткәннәрне хәтерләтә бары моңлы җырларым. Hey, яшьлек бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлек бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Яшьлек бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлек бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Яшьлек бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлек бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Хоп, hey, яшьлек бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлек бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Яшьлек бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Татлы мизгелегенә. Авыл клубларында агач идәннәрнең ярыгына туфли кысылып калмаган кайсы хатын-кыз җырчы бар икән. Андыйлар сирәктер. Лилия Гимадинованың күлмәге озын булу сәбәпле, ул бу күренешне тамашачыга сиздермәгән. Лилия җыр җырлаган вакытта үкчә белән идән ярыгы көрәш алып барган. Нәтиҗәдә Лилия үзе җиңеп чыккан.
Nazlı qarashın bilen meni jılıt, seni yaratgan ko'nglim hisga to'ldi. Shin mahabbatni ko'ram ko'zlaringdan, yozmish yo'llarim bilan sening bilan yoqdi dunyoda birga biz manguga. Senga nima kerak? Ko'pilgan bo'lak oshqini tida yurak. Bu biz muhabbat. Senga nima kerak? Bu suv demak bitmasin edi bu akiyat. Senga nima kerak? Ko'pilgan bo'lak oshqini tida yurak. Bu biz muhabbat. Senga nima kerak? Bu suv demak bitmasin edi bu akiyat. Bu yanımda la la la, gül yanımda la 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 la. Bu yanımda la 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 la, gül yanımda la la. Senga nima kerak? Aşkını tida yurak. Senga nima kerak? Bitmasin edi bu akiyat. Senga nima kerak? Ko'pilgan bo'lak oshqini tida yurak. Bu biz muhabbat. Senga nima kerak? Bu suv demak bitmasin edi bu akiyat. Igizak qizlar Ramila bilan Rasila Botirovalar bu arada sof havoda, uramda ko'proq yuribmiz deb söylediler. Nihayat жылы kunlar kelib жетуіне suyunib yuribmiz. Uramdan borgan barliq kishilardan da pozitiv emotsiya og'ila. Ko'ngillarda bartik yaxshi o'ylar gina. Qozonimizda yoz, urra dey igizaklar. Mana shulay bo'la bit. Qo'y bir kishi havo turishundan da yem topib, suyunib yashay bilar. Afarin qizlar.
Җырчы Ансу, чын исеме Анна, күптән түгел Казандагы якын туганнарына кунакка барган. Сыйлаганнар үзен. Шулай өстәл артында утырганда, апасының 4 яшьлек кызы, "Синең бит Казанда әтиәниеңдә, егетең дә юк. Әйдә, бездә генә яша" дигән. Ә менә егете дигәннән ул Казанда гына юкмы? Әллә инде Ансуның йөрәге бөтенләй әлегә бушмы? Егетләр, миңа калса шанс барыбер бар. Хәзер ук аны контакттан яисә Instagram шилтәреннән эзләп табыгыз да свиданиегә чакырып карагыз. Seni mingə yazmış illər alıb kelgən axırı görəsən. Hər gün sayın seni gələ mənim gələ bikdə görəsən. En yakın köşem sen bit öz eşim, en tatlı düşüm balla yemişim, altın gümüşüm, yürek dibişim. Yürektağı yaktı yıldızım sen, yürekteki tatlı hayalım sen, canımdağı yıllık yaşım sen, gönüldeki yazgı soluşum sen. Əgər məni şulay şanday görüb özlüb sevməsən, atmasaydım güller kebek maturgayım mənim deməsən. Könlüm bulsa yanıma gelsən, yağımım desen, irkelip seysen, hem nazap öpsen, en yakın etsen. Yürektağı yaktı yıldızım sen, yürekteki tatlı hayalım sen, canımdağı yıllık yaşım sen, gönüldeki yazgı soluşum sen. Sildik meni erkem seydin, dinler görüp gurur akışqa. Sen meni bölek etken üçün rahmet eydim yazmışqa. Sen meni gerek, men sana gerek, bizde bir tek yalqınlı yürek. Söyü var demek, olin zor bölek. Yürektağı yaktı yıldızım sen, yürekteki tatlı hayalım sen, canımdağı yıllık yaşım sen, gönüldeki yazgı soluşum sen. Hey, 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 yeah. Hey, yeah, yeah, yeah. Sen koyuşum, yürekteki tatlı hayalım. Һәм ниһаять бездә беренче урын. Автор башкаручы Гүзәлиянең озакламый Җырлый Мәскәү, Җырлый Казан дип исемләнгән MP3 форматындагы җыентыгы дөнья күрәчәк. Өстәвенә бу дискның презентациясен дә ясарга уйлап торалар. Кызык. Ә менә ул кайсы шәһәрдә булыр? Миңа калса, нейтраль берәр шәһәр кирәк. Ә иң шәбе бөтенләй чит илдә, диңгез буенда, кымлыкта. Мин бөтенләй әллә кая киттем. Иң яхшысы авылда. Без Кара Яшәк клибы да бит авыл иләре дип атала.
Шулай итеп топ клип хит парады бүгенгә тәмам. Ошаткан клипларыгыз өчен тавышлар юлларга онытмагыз. Тавыш юллауның бик тә җайлы ике сулын исегезгә төшереп китәм. Берсе SMS аша, икенчесе интернет аша сайтка кирип. Һәм шунысы бик мөһим, кем бакчада эшләми, шул бәрәңге ашамый. Киттек барыбыз да бакчага, ә сезнең белән мин Ильяс Газизов әлегә саубулашып торам. Очрашканга кадәр. Син бүтәннәргә һәм үз-үзеңә ошар өчен киенәсең. Син стильле киемнәр сайлыйсың. Синең уйларың, хыялларың артыннан оча. Үз-үзеңә ышанычың артсын дисәң, Санфа кибете синең өчен. Ир-егетләр өчен үз киемнәрнең, аяк киемнәр һәм аксессуарларның киң сайлау мөмкинлеге. Санфа XL 3 этаж, модный размер.